Һәм гыйлемдә дә шулай. Төпләп, яхшылап бер китапны алып, укытучы белән яки лекциялар белән язып, конспектировать итеп, дәлилләрне яклап чыгасың икән, бу синең хакыйкый гыйлем алу. Бу чынлап торып сине гыйлем баскычыннан үстерәчәк. Һәм менә күп кенә кардәшләр ялгышалар, намазга басалар, ураза тота, әлхәмдүлиллә, бик шатлык булган. Әмма коры намаз укып, коры ураза тотып кына үсеп булмый. Дини өлкәдә, тақвалык ягыннан, иман ягыннан. Әгәр дә тақвалыгыбызны арттырасыбыз килсә, динебездә ныгыйсыбыз килсә, нишләргә кирәк? Менә шушы төпләп гыйлем алырга. Гыйлем алу гына безне хакыйкатьтә җәннәткә кертә. Ничек Абу Дауд җыентында килә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Мән сәләкә тарикан ялтамису фиһи илман сахһала Аллаһу лаху тарикан иләл җәннә диде. Кемдә кем гыйлем алу юлына баса икән, мәчеткә йөри мәсәлән, ятлый, өйрәнә, укытучы белән, шулай бит мәдрәсәгә языла дигәндә, бүген инде әлхәмдүлиллә бик җиңел интернет аша да теге онлайн укып булганда, Аллаһ Тәгалә шуңа җәннәт юлын җиңеләйтәчәк. Ни өчен җиңеләйтәчәк? Ничек инде җәннәткә кереп булсын, әгәр дә син харамның нәрсә икәнен белмәсәң, ничек итеп савап эшләп булганын белмәсәң, нәрсә ул изгелек, нәрсә ул гынах, нәрсә ул риба, нәрсә ул ләгънәт,